Без бит бу авыл кешесе түгел, без кайтып кына йөри торган кешеләр. Балалары, менә кияве, баласы, бала, кызы инде, дүрт баласы, менә алар белән сөйләшеп бакчада йөри йөри. Балалар бик чаян, әйбәт балалар. Давайте немного. Бәләкәй балалары. Бәләкәен әле кызына өч яшь тә тулмаган. Олы малаена 10 яшь. Сез бүген авылда идегезме бу хәл өчен? Кайтып кына кердек. Мин күрдем, мин беренче шалтыратуым мин булды. Сез кайтканда йорт яна башлаган иде инде. Яна башлаган, әйе. Кара-кара төтеннәр чыга башлаган, и мин андый о таком масштабе я даже не думала, еще только дым потихонечку вот шел из дырочек над дверью. Ә кабат Ну, Кисәк Эльмираны аннары мин кердем дә, күргәч инде кереп киттем дә, Эльмираны күрдем, кызларын инде. Получается, анда әби яшәде, малае, Эльмира кызлары, кияве, дүрт балалары белән. Эльмира су эзләп йөри иде. Әйтәм, Эльмира, балаларың кая? Бер баланың кычкырганын ишеттем. Ишекне ачып җибәргән, и анда уже төтен, кап-кара. Анда уже керерлек түгел, и мин йөгердем телефонга тизрәк, әйтәм, шалтыратырга кирәк. Монда машинага килеп җиткән, машина монда торадыр. И. Машинага килеп җиткәнем, борылып карасам, уже теге яктан уже яна. Аннан соң уже үзебезнең өйне карый башладык инде. Иске булса да безнең өй. Туган нигезегез әйме дип нигез. Туган нигез түгел инде, но безнең дәү әбинең, минем дәү әбинең өе. Без монда шул на выходные только приезжаем. Просто кычкыруын гына бер генә кычкырды. Белмим, бөтенесе кычкырганын ишетмәдем. Бер баланың кычкырганын ишеттем. Әнисе ишекне ачты, керергә маташкан иде. Анда керерлек түгел, белмим, кердеме, юкмы. Ә нигә барысы да өйдә булдылар микән? Обед вакыты, я думаю, что, наверное, балалар йоклагандыр. Мы в 10 минут второго приехали, в 13:27 уже крыши не было. Уже горело. Ага. Шулай тиз янып беткән әйме? Ярты сәгатьтә янып бетте.